Тотар әдәбиятын нишек кызыклы укытырга, тотар тел укытучыларына нишек һөнәрдән сүрелмәскә. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Казанның 11 лицейында тотар теле укытучылары өчен йомгаклау семинары узды. Укытучылар үз эшләрендә укытуның яңа формаларын, дәресләрдә уен, аудио, видео материаллар һәм төрле ысуллар куллану тәҗрибәләре белән уртаклашты. 11 лицейы килгән кунакларга тотар теле дәресләре өчен уеннар турында ярдәмлек әзерләгән. Бер укытучыдан мәсәлән, bütün сөйләгәннәренең 100% булмаса да 20%-ында нәрсәдер тапсалар, укытучылар бу инде барыбер да ниндидер казаныш дип уйлыйм. Чөнки әлбәттә барысы да тәҗрибәле укытучылар бик күп еллар эшләгән, шуңа инде күп усулларын алар үз практикаларында кулланганнардыр әлбәттә. Ләкин барыбер да һәрбер чыгышта, чөнки монда инглиз методикасы да, япон методикасы, менә психолог хәзер менә бүгенге безнең сөйләшүдә бар. Һәрбер очрашуны ничектер менә кызыклы контент белән байтырга тырыштык.